Хәерле көн. Без филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе ачылу уңайыннан матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең кунакларыбыз филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры Җамалетдинов Радиф Рифкат улы, филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры урынбасары Мирзахитов Рамил Хәмит улы һәм Абдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе директоры Әлфия Шәүкәт кызы Юсупова. Беренче сорауны Радиф Рифкатович сезгә бирәс килгән иде. Бу яңа структура турында таныштырып китсәгез иде, аны ачу турында карар кайчан кабул ителде һәм рәсми рәвештә ул кайчан ачылачак? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Бүген укытучылар көне, мин сүземне шуннан башлыйсым килә. Үземнең укытучыларымны, хезмәттәшләремне, укытучыларыбызны, укытучылар көне белән тәбрик итәм. Уңышлар телим. Безнең институт нигездә ул укытучылар әзерләү белән шөгыльләнә. Шуңа күрә бу күпмедер күләмдә безгә дә кагыла. Рәхмәт бүген шушы пресс-конференцияны оештыруыгыз һәм безнең эш белән кызыксынуыгыз өчен. Инде бүген көндә кабул итү кампаниясе төгәлләнде дип әйтә алабыз. Безнең институтка быел 1013 студент кабул ителде. Белүегезчә, институт структурасында безнең 3 югары мәктәп, беренче югары мәктәп әлегә бүген көндә Абдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе дип атала. Икенче югары мәктәбебез рус һәм чит ил филологиясе югары мәктәбе. Өченчесе рус теле һәм мәдәният ара багланышлар дип исемләнгән югары мәктәбебез. Кабатлап үтәм, барлыгы менә шушы 3 югары мәктәпкә без 1013 студент кабул иттек. Быелгы кабул итү кампаниясында һәм гомумән институтыбызда бер зур яңалык бар. Инде Рәмис бу турыда әйтеп үтте. Республикабыз хөкүмәте заказы белән без быел 125 бала өстәмә рәвештә кабул иттек. Буларның 75-е көндезге бүлеккә, 50-се читтән торып уку бүлегенә кабул ителде. Көндезге бүлеккә без математика һәм информатика, тарих һәм җәмгыять белеме, музыка һәм өстәмә белем бирү дигән белгечлекләргә кабул итү оештырдык. Һәм читтән торып уку бүлегенә балалар бакчалары һәм башлангыч сыйныф укытучылары дигән белгечлеккә кабул итү оештырылды. Искәртеп үтәм, без әлеге юнәлештә беренче мәртәбә кабул итүне оештырдык. Әлеге кабул ителгән балалар киләчәктә уку йортын тәмамлап, ике телле, безнең дәүләт телләрендә укыта ала торган укытучылар булып чыгачак, билингваль укытучылар. Шушы уңайдан җәй көнне университетыбызның җитәкчелеге Гөлме советы карарында тагын бер карар кабул ителде. Абдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе милли мәдәният, Абдулла Тукай исемендәге милли мәдәният һәм милли мәгариф югары мәктәбе үзгәртелде. Ягъни 1 ноябрьдән безнең структурада шушындай яңа югары мәктәп барлыкка киләчәк. Бүген көндә инде укулар башланды. Мин тагын шунысын да искәртеп үтәсем килә. Көндезге бүлеккә кабул ителгән балаларның һәр кайсы өстәмә стипендия алачак. Әлбәттә да шартлары бар әлеге стипендия алуның. Беренче семестрда без һәр көндезге бүлектә укучы студентка стипендия түләсәк, киләчәктә әлеге стипендияны түләү ул балаларның укуларына, уку нәтиҗәләренә бәйле булачак. Кыска гына менә шушылар. Рәхмәт. Рамил Хәмитович, күпме укучы кайсы белгечлеккә кабул ителгәнен атап китсәгез иде төгәлрәк. Хәерле көн. Гомумән алганда менә Радиф Рифкатович әйтеп китте инде. Безнең быелгы кабул итү бик уңышлы булды. Сон ягында инде әйтеп киткәнчә, үзебезнең институтка быел 1013 студент кабул иттек. Бу безнең өчен рекорд дип әйтергә була. Соңгы елларда гына түгел, безнең институт тарихында 1000дән артык кеше кабул иткән юк иде безнең. Узган ел, мәсәлән, без
980 кеше кабул иткән иек беренче курска. Шушы 1013 кешенең 650-се Түләбукырга кабул ителде. Шулай ук башка еллар белән чагыштырганда Түләбукырга кабул итүчеләр дә институтыбызга артты. Гомумән Казан федераль университетына 12 меңнән артык студент кабул ителде. Шуның 1 меңнән артыгы безнең институтка. Һәм соннар буенча гына түгел, быелгы безнең кабул итүнең сыйфат ягыда башка елларга караганда безне бик сөендерде. Сыйфат ягы дигәндә без нәрсәне күзәтәбез? Беренчедән конкурс. Безнең институтка уртача бер урынга 16 кеше булды менә быел. Узган ел 15 кеше ярым иде. Алдагы елларда 13-14 булган еллары бар. Менә быел бер урынга 16 кеше булды. Гомумән институт буенча карасак. Төрле юнәлешләрдә инде билгеле төрлечә. Икенчедән бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәләре. Менә безнең институтка керү өчен уртача быел 85 балл булды. Безнең институтка кергән студентларның уртача баллы. Университетта уртача балл Казан федераль университетында 78. Демәк, безнең уртача университет баллынан да институтка керү баллы югарырак, безне шатландырган әйбер. Шул исәптән татаристик һәм тюркология югары мәктәбенә керү өчен шулай ук баллар бик югары булды. 85 ук булмаса да 78 балл тәкъдим булды филология юнәлешенә һәм 78дә 8 педагог белем бирү татар теле һәм әдәбияты юнәлешенә. Икенчедән сыйфат ягыннан караганда, менә бу җиңүчеләр, олимпиада җиңүчеләре быел институтка Бөтен Россия олимпиадаларында җиңүчеләр һәм призерлар 4 кеше кабул иттек. Гомумән университетта алар 36 кеше кабул ителде. Менә шуларның 4се безнең институтта кабул ителде. Аның берсе Чаллыдан, берсе Казаннан, берсе Арчадан һәм берсе Чиләбе шәһәреннән. Алар рус теле һәм әдәбияты буенча Бөтен Россия олимпиадаларының берсе җиңүчесе, өчесе призерларга кергән балалар. Узган ел безнең бер генә җиңүчебез бар иде. Немец теленнән һәм 3нче ел призерлар һәм җиңүчеләр 3 иде, технология фәннәреннән. Һәм 100 баллылар шушы сыйфат күрсәткеченең берсе булып тора, вузларга 100 баллы балаларны алу. Менә безнең институтка быел 16 кеше 100 баллы белән керде. Гомумән барлык КФУга, Чаллы һәм Алабуга филиалларын исәпкә алып 65 кеше керде. Менә шу 65 кешенең 16сы безнең институтка керде 100 баллы белән төрле юнәлешләргә. Менә гомумән әйткәндә, менә шундый саннар быелгы кабул итү буенча безнең. Рәхмәт. Рәхмәт. Әлфия Шәүкәтовна, татаристика һәм тюркология юнәлешендә кабул итүдә үзгәрешләр бармы? Шул хакта әйтсәгез иде. Хәерле көн. Без татаристика тюркология югары мәктәбенә быел татар теле әдәбияты юнәлешендә 5 программага студентлар, магистрлар кабул иттек. Бакалавриат программасында безнең педагог белем бирү, татар теле әдәбияты, чит телләр, инглиз теле, төрек теле төркеме тупланды. Барлыгы 29 студент бу төркемдә белем ала бүген. Һәм шулай ук филология, татар теле әдәбият, журналистика юнәлешендә безнең 25 студент белем ала. Моннан кала без магистратура программаларына кабул иттек татар теле әдәбияты юнәлешендә. Димәк, татар теле әдәбияты теория технологиялар программасы, татар әдәбияты һәм мәдәнияте программасы һәм мәдәният ара багланышларда төрки телләр программасы. Бу программаларда студентлар арасында зур кызыксыну уятып, әлеге программалар магистрлар туплап, бүген бу юнәлешләрдә белем бирү, укыту алып барыла. Шунысын әйтеп үтәргә кирәк, менә соңгы вакытта без әйтәбез, чит төбәкләрдән килүчеләр азая дип, быел ансы да куандыра. Безгә традицион Башкортстан һәм Чувашиядән студентлар күпләп килә. Быелгы бакалаврларыбыз арасында Оренбург өлкәсеннән, Киров өлкәсеннән килгән студентлар да бар. Магистратура программасында чит илләрдән, Казахстаннан, Кытайдан килеп укучы магистрларыбыз бар һәм шулай бакалавриатта татар теле әдәбияты журналистика группасында Кытайдан килгән 2 студентыбыз белем ала. Моннан кала безнең югары мәктәптә дизайн, музыка буенча кабул итү булды һәм монда да студентлар бюджет урыннарына да һәм түләүле уку урыннарына да кабул ителде. Бу юнәлештә шундый республика заказы буенча
кабул ителгән студентлар арасында Рәдиф Рифкатович әйтеп үтте, менә шушы математиклар, тарихчылар, музыкантлар, бу группаларда укучы һәр бала татар телен камил белә, һәм алар инде безнең мөхиткә ияләштеләр. Алар безнең чараларда бикләп катнашалар, хәтта үзләре килеп сорыйлар, татар теле әдәбияты белән бәйле чараларга безнең группаларны да зинһар чакырыгыз, безгә мондагы мөхит, мондагы тормыш бик ошый дип студентлар шундый теләк белән киләләр. Һәм менә бүген алар беренче тапкыр безнең укытучылар көненә багышланган концертта катнашачаклар, һәм киләсе атнада безнең югары мәктәптә, институтта үткәрелә торган фәнни конференцияларда да актив катнашырга теләк белдерделәр. Гомер алганда конкретлаштырып әйтсәк, менә бу милли кадрлар әзерләү буенча без көндезге бүлеккә 3 группа кабул иттек. Беренчесе математика һәм информатика, икенчесе музыка һәм өстәмә белем бирү, һәм өченчесе тарих һәм җәмгыять белеме укытучылары. Менә булар 3 группада көндезге бүлектә укыйлар, 25 кеше һәр группада. Һәм читтән торып уку бүлегенә яңадан 50 кеше кабул иттек. Бу 50 кеше 6 ел укыячаклар читтән торып уку бүлегендә һәм 2 белгечлек алып чыгачаклар бер юлы. Башлангыч мәктәп укытучылары һәм мәктәпкәчә тәрбиячеләр югары белемле. Гомумән алганда әгәр дә читтән торып уку бүлегендә бер генә юнәлеш буенча укысалар, 5 ел уку бара, бер генә юнәлеш буенча укысалар. Без ни өчен шулай, безнең килеп чыган менә бу бер юнәлеш буенча 3 генә ел, икесе бергә 6 ел. Ни өчен шулай килеп чыкты? Чөнки без барсында алдык Татарстанның гомуми педколледжларыннан. Менә Арчадан безгә килде, Арча педколледжыннан 16 абитуриент кабул иттек, Казан педколледжыннан, Нижнекамскидан һәм Минзәлә педколледжыннан. Менә шулардан җыеп, дөрес безгә бу студентларны җыярга ярдәм итте Мәгариф министрлыгы. Алар белән берлектә эшләдек. Чөнки алар барсы да инде бүгенге көндә или башлангыч мәктәпләрдә эшлиләр, или эшлиләр мәктәпкәчә тәрбия бирү оешмаларында, балалар бакчаларында. Алар әйткәнемчә 50 кеше. Рәхмәт, сезнең сорауларыгызга күчик. Татар-информ. Татар-информ Гөлнар Гарифуллина. Менә бу милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе ачылуның сәбәбе нидә? Бу татар телле укытучылар җитмәгәнгәме мәктәпләрдә? Мәгариф министрлыгыннан менә заказ бармы татар телле укытучыларга? Беләсез, бүгенге көндә татар теле һәм әдәбияты укытучылары әзерләүгә килгәндә безнең федераль бюджеттан урыннар бүлеп бирелә. Бу елда, узган елда да, киләсе елга да ул урыннар инде билгеле. Якынча 20 кеше тирәсе безнең педобразование һәм тагын филология юнәлешенә, ягъни 40лап бакалаврга ел сайын федераль бюджеттан урын бирелә. Моннан тыш инде менә күрүебезчә быел республика хөкүмәте заказы буенча без башка юнәлештәге белгечлекләргә дә балаларны кабул иттек һәм әлеге балалар киләчәктә милли мәктәпләрдә шушы әйтеп үтелгән фәннәр буенча эшне оештырырга тиеш булалар. Һәм инде безнең югары мәктәпнең исеме үзгәрү һичшиксез ул бүгенге көндәге безнең эшчәнлекнең киңәюе белән турыдан-туры бәйле. Мин кабатлап үтәм, әлегә хәтле татаристика һәм türkologiya югары мәктәбендә без татар теле әдәбияты, музыка, рәсем сәнгате буенча гына белгечләр әзерли идек. Быелдан башлап без санап үткән тагын төгәл һәм гуманитар фәннәр буенча да укытучылар әзерләү башланды. Менә бу милли төркемнәргә тупланган студентлар, инде әйтеп үттек, алар 2 телле татарча бик әйбәт беләләр, һәм шулай ук аларга 4 курс дәвамында татар теле дәресләре дә керәчәк. Дәресләр беренче курста без пропедевтик дип әйтәбез, кабатлау, мәктәп грамматикасын кабатлау, инде алдагы курсларда шушы тармак терминологиясын өйрәтү белән дә бәйле дәресләр булачак. Аларга татар әдәбияты, татар милли сәнгате буенча да өстәмә дәресләр куелды, ягъни югарырак курсларда татар теленнән тыш тагын әдәбият, мәдәният һәм тарих буенча да дәресләр булачак. Рәхмәт, Ширата сорау. Бизнес онлайн. Менә татар теле белән бу мәктәпләрдә проблем башланып киткәч, Миниханов вәгъдә бирде, республикада аерым педагогия институты ачабыз дип, милли педагогия институты.
Без аңлауынча инде Милли педагогия институты безнең булмый, моны сезнең бер мәктәп икенче исем алып шул буламы инде? Һәм моңа ничә миллион сум бүленгән бюджеттан? Без турыдан-туры әлеге сорауга җавап бирә алмыйбыз. Без бары тик шуны әйтәбез, билгеләп үтә алабыз. Бүген көндә республика хөкүмәтеннән безгә заказ булды һәм без шушы юнәлештә эшне башладык. Без кабул иткән әлеге 125 баланы укыту өчен Рамил Хәмитович төгәлрәк әйтә алыр, 11 миллионнан артыграк акча бүлеп бирелә. Тагын бер сорау, менә математика, информатика дидегез, тарих, а физика, химия укытучылары мәсәлән татар теленнән каян алырга? Бүген көндә без менә шушы югары мәктәбебезнең юл картасын эшләү белән мәшгульбез. Һәм һичшиксез әлеге юл картасын эшләгәндә без Мәгариф министрлыгы белән тыгыз элемтәдә булачакбыз һәм бүген көндә инде шулай эшлибез дә. Безгә бирелгән мәгълүматларга таянып шуны әйтә алабыз, киләсе елга республика хөкүмәте әлеге программа, әлеге проект буенча математика һәм физика укытучыларына заказ бирергә җыена, биология, химия, математика, физика, математика, информатика, биология, химия, чит телләр дип беләбез. Демәк, киләсе елга була инде, баймы? Киләсе 2019 елга кабул итүгә юл картасын эшләгәндә мин әйләнеп кайтам инде сүземнең башына. Без киләсе 5 елга әлбәттә күрәсебез килә республика хөкүмәтенең кайсы юнәлешләргә заказ бирергә җыенуын. Монда инде барыбыз да яхшы аңлый, әлеге проект ул республика хөкүмәте заказына белән турыдан-туры бәйле. Шуңа күрә без хөкүмәттән бүген көндә төгәлрәк мәгълүматларны көтәбез. Тагын бер бәләкәй генә сорау. Менә республика заказы буенча аерым мәктәп, высшая школа ачып булмый идеме? Нигә булган мәктәп өстендә эшләнде? Беләсезме, бүген көндә татаристика һәм тиркология югары мәктәбе ул инде нигездә әйтеп үтүебезчә педагогик кадрлар әзерләү белән шөгыльләнә. Анда тиешле материаль техник база бар. Шулай ук татар теле мөхите булдырылган, татар теле мәдәнияте мөхите булдырылган. Шулай ук әлеге юнәлештәге белгечләрне әзерләүдә монда бит әле төп укыту белән бәйле чаралар гына, дәресләр генә түгел, дәрестән тыш чаралар да зур роль уйный. Сез миңа калса беләсез, без журналистлар белән аралашып торабыз. Безнең татаристика тиркология югары мәктәбендә мизгел студентлар яшьләр театры эшләп килә. Әллүки әдәби иҗат берләшмәсе бар. Шулай ук дистәләгән түгәрәкләребез бар. Ягъни бу проектта, бу программаларда укучы балалар дәрестән тыш безнең татар теле әдәбияты юнәлешендә укучы балалар белән бергәләп әлеге чараларда да катнашалар һәм үзләренең сәләтләрен тагын да үстерә, киңәйтә алалар. Безнең фикеребезчә, төп карарны кабул иткәндә менә булар барысы да исәпкә алынгандыр. Рәхмәт. Татарстан эшләре. Атлас Гафиев. Әлфия ханым әйтеп киттегез бая, журналистлар әзерлибез дип. Бу теге факультет белән бер нинди бәйләнеше юк. Сез үзегез әзерлисез түли, моның структурасын аңлап китерегез. Аерым. Без инде беренче чыгарылышны быел ясадык, 4 ел укып, безнең студентлар татар теле, әдәбияты, журналистика дигән белгечлеккә диплом алып чыктылар. Безнең укый торган студентларыбыз бар, 2 группа, менә 3нче курста бер группабыз һәм быел беренче курска татар теле, әдәбияты, журналистика. Димәк, бу студентлар татар теле, әдәбияты белгечлегенә өстәмә итеп тагын журналистикадан да белем алалар. Бу предметларны без журналистика югары мәктәбеннән укытучылар чакыртып бирәбез. Мәсәлән, Василий Загитович үзе укыта, Радик Сабиров укыта, һәм үзебезнең укытучылар да мәсәлән тел дәресләрен, тәнкыйть дәресләрен үзебезнең укытучылар алып баралар. Ничә кеше бетерде инде быел? Быел 12 кеше бетерде. 3нче курста 36 студент белем ала татар теле, әдәбияты, журналистика, һәм беренче курста менә 25 студент татар теле, әдәбияты, журналистика дигән белгечлектә укый. Рәхмәт. Ватаныш Татарстан. Монда инде менә исемнән күренгәнчә милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе диелгән. Бу инде киләчәктә милли
категорияларны әзерләү шушы мәктәпкә кайтып кала дигән сүзне аңлатамы? Бу берсе, икенче кичкенә генә сорау. Мин надан да инде мөгаен. Ни өчен менә бу гыйбарәдә югары мәктәбе дигәндә югары сүзе башка хәрефтән язылган? Бу сорау безгә була торгандыр инде. Югары мәктәп, ал сорау рәмискә, нишләп зур хәрефтән язылган? Инде киләчәктә милли кадрларны милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә әзерләү мәсьәләсенә килгәндә, без хөкүмәт заказын үтәүчеләр. Бүген көндә безгә менә шушындай заказ булды һәм кабатлап әйтәбез, бүген көндә юл картасын эшләү белән мәшгульбез. Менә шушы юл картасын эшләү барышында миңа калса бик күп сорауларга җаваплар алыныр. Кабатлап әйтәбез, хөкүмәт заказы белән турыдан-туры бәйле була әлеге югары мәктәпнең эшчәнлеге. Рәхмәт. Сез сорау. Эльвира Ирек мәйданыннан. Радифага, сез әйтерсез микән, кем булса да, менә бу юл картасы дип сөйлисез, ул юл картасы эшче төркеменә кемнәр керә? Анда менә Исмәгыйль Хөснетдинов кебек укытучылар бармы? Менә кемнәр бар анда? Сез беләсез. Әлегә бүген көндә безнең университет хезмәткәрләре, мәгариф министрлыгы хезмәткәрләре һәм безнең институтыбыз каршында Кайгыртучанлык советы эшләп килә. Шушы Кайгыртучанлык советы әгъзалары, Кайгыртучанлык советына безнең бар өлкәләрдән дә вәкилләр керде. Вәкилләребез бар. Һичшиксез без инде менә хәзер шул этапка килеп җитәбез. Мәктәп директорлары, район мәгариф бүлекләре, башлыклары, укытучылар белән дә киңәшләшәчәкбез. Мондай эш бара бүген көндә. Рәхмәт. Менә татар мөһим дидегез, театр эшләп бара. Менә КФУда ничә дистә еллар буенча Умырзая хоры эшләп бара иде. Ул белүемчә ябылды. Ни сәбәпле ябылды ул? Ирнис Рахимуллин җитәкчелегендәге хор безнең фикер белүебезчә эшләп килә. Безнең институт каршында түгел ул. Университет каршында, шуңа күрә безнең студентларыбыз катнаша, турыдан-туры без алар белән эшләмибез. Ул хорның ел сайын концертлары булып тора. Быел апрель айында Тукай туган көннәрендә университетның акытлар залында ул хорның концерты булды. Белдерүләр торды Казан урамнарында, университетта да булды, мин беләм. Шуңа күрә ул хор безнең институтта түгел, ләкин ул хор эшли бүген көндә. Рәхмәт. Зилә Сәбитова, Ялкын журналы. Менә сез әйтеп үттегез, терминологияны татарча бирү оештырылачак дип. Менә тарих, җәмгыять белән математика кебек фәннәрне татар телендә укыту алып барыламы? Бу фәннәрне татар телендә укытабыз бүгенге көндә. Без бөтен 100% бөтен фәннәрне татарча укыта алмыйбыз әле бүгенге көндә. Ләкин менә мин берничә дәрескә үземдә кирип чыктым, математикадан безнең татарча укыйлар, тарихтан татарча укыйлар бүгенге көндә бөтен балаларда. Чөнки татарча аңламаган бер кеше дә юк. Киләчәктә шулай укытырбыз дип уйлыйбыз. Монда инде аңлау дөрес булсын иде. Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе ул безнең институт базасында ачылды, эшли. Ләкин фәннәрне, төгәл фәннәрне укыту өчен без башка институтлардан укытучыларны чакырабыз. Менә әйтеп үткәнчә, математика буенча математика институтыннан килеп укыталар. Тарих, җәмгыять белән буенча халыкара мөнәсәбәтләр институтыннан махсус кафедралардан укытучылар килә. Балалар бакчалары, башлангыч сыйныфлар өчен укытучылар әзерләүгә килгәндә, анда университетыбызда безнең психология һәм мәгариф институты бар. Әлеге институтта эшләүче укытучылар килә. Һәм инде без тагын шунысын да билгеләп үтәбез. Бүген көндә без мәгариф һәм фән министрлыгы белән сөйләшүләр алып барабыз. Инде бүгеннән әлеге балаларга махсус глоссарийлар эшли башлана. Әлеге глоссарийлар өч телдә булачак, әйтик, математика буенча татарча, русча, инглизчә,
терминнар сүзлеге, тарих, җәмгыять белән буенча да шулар эшләнә һәм 5 ел дәвамында әлеге терминнар буенча тиешле эш оештырылачак. Безнең әлеге югары мәктәпне тәмамлаган балалар без шулай дип хыялланабыз, өметләнәбез, татар, рус телләрендә генә түгел, хәтта инглиз телендә дә укыта алырлык булып чыгарга тиеш. Шушы милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе Татарстан педагогия институты итеп ничәнче елны оештырылыр икән? 2050-дәме? 2080-дәме? 2002 ел инде узды күптән. 50-ме? Әйтә алмыйбыз. Рәшит әфәнде. Без бүгенге көндәге ситуация турында сөйлибез. Бүгенге көндәге хәл буенча укыту эшчәнлеге башланды, оештырылды. Киләчәктә инде Ходай күрсәтер, нинди яңалыклар була, без сезнең белән һәр вакыт аралашып торабыз, җиткереп торабыз яңалыкларыбызны. Рәхмәт. Рәхмәт, Рөстәм. Иштеле. Беләсезме, югары уку йортында кафедраларда, башка югары мәктәпләр, факультетларда алар нигездә дәүләт заказы ул, федераль күләмдәге заказмы, республик күләмендәге заказмы, шулар нигезендә оеша, барлыкка килә. Безнең менә әйтеп үтүебезчә, әлеге югары мәктәп ул республика хөкүмәте заказы нигезендә, шуңа нигезләнеп инде оеша дип әйтергә кирәк. Безнең татаристика һәм тюркология югары мәктәбенең эш юнәлешләре киңәйде һәм без шушындай фикергә килдек. Кабатлап әйтәбез, инде юл картасы бүгенге көндә эшләнә. Киләчәктә нинди масштабларга чыгыр әлеге проект, ни күләмдә дәүләт заказы булыр, миңа калса мондый структураларның язмышы нәкъ шушы фактлардан һәм шушы эшләрдән, шушы алымнардан торачак. Мин бүгенге көндә филология һәм мәдәният багланышлары институты директоры, мине әлеге вазифам канәгатьләндерә. Мин бик рәхәтләнеп әлеге вазифаны башкарам. Бер сорау. Соңгы арада на Facebook'та шундый хәбәрләр таралды. Республикада гомумән татар телендә генә түгел, математика, физика укытучылар җитмей. Менә күрше Башкортстанны алсак та, анда зур итеп педагогия университеты эшләп бара. Төрле регионнарның үз педагогия университетлары бар. Менә безнең педагогия институты булмау, ул безнең кимчелекме, нәрсә белән бәйле ул? Ничек инде менә тулы бер республикада педагогия институтын бетереп була? Бик катлаулы сорау, беләсезме, югары уку йорты оештыру ул бит инде дәүләт хөкүмәт прерогативасы, федераль күләмдәге югары уку йорты икән, димәк, федераль министрлык оештырырга тиеш һәм финансларга тиеш аны. Әгәр республика югарылыгындагы уку йорты икән, димәк, республика оештырырга тиеш, республика финансларга тиеш. Әйләнеп кайтсак, без 2010-2011 елларга, ул елларда безнең Казанда педагогика уку йорты бар иде. Бүгенге көндә белүегезчә, Чаллы дәүләт педагогика университеты эшләп килә, шуңа күрә республикада гомумән педагогика югары уку йортлары юк дип әйтү бик дөрес түгел.
Әгәр инде 11 елларга әйләнеп кайтсак, монда Россия хөкүмәте, Россия мәгариф һәм фән министрлыгы әлеге карарны кабул итте, ягъни кушылу карарын мин шул турыда әйтәм. Ул учредитель, аның карары, аның решениесе төрле яктан карарга мөмкин әлеге мәсьәләгә. Кушылуның бердәм уку йорты буларак эшләүнең үзенең плюслары бик күп. Бәлки бер яктан караганда аның җитешсез яклары да бардыр. Ләкин тулайым алганда бүгенге көндә элек безнең Казанда педагогик кадрлар ни күләмдә әзерләнгән булса, алар бүген дә нәкъ шундый күләмдә әзерләнә. Һәм инде бәлки күпмедер соңарып булса да, инде менә ике телдә укыталырлык укытучыларда әзерләү эшенә яңадан керештек. Миңа калса, инде бу юнәлештә дә безнең уңышларыбыз булыр. Ну, минем сорауым дәвам булып, тагын бер сорамакчы. Сезнең данныйларыгыз бармы? Татар телендә укытучыларның ихтыяҗы күпме бүген? Статистический данный. Әлбәттә, ул мәгълүматлар бар. Ул мәгълүматлар белән турыдан, ул мәгълүматларны турыдан-туры мәгариф һәм фән министрлыгы әзерли. Без дә үзебезнең яктан бу мәсьәләне өйрәнәбез. Бүген көндә төп кытлык, төп проблема ул математика, физика укытучыларына, шулай ук балалар бакчалары, башлангыч сыйныфлар өчен укытучылар җитеп бетми. Иң күп җитмәгән юнәлешләр шушылар. Башка юнәлешләр буенча да бездә тулы мәгълүмат бар. Инде тагы бер сорау бар. Менә сез әйттегез сыйфат, анда бер урынга 16 кеше булды дисез әйме? Монда бит әле сер түгел, аларның яртысыннан артыгы түләүле бүлеккә килеп керә. Түләүле дигән инде урыннарга. Менә алар арасында конкурс уздырыламы беренчедән? Һәм иң түбән бал нинди бал белән алынды? Менә түләүле нигә? Бармы? Шул турында әйтә аласызмы, хәзрәт? Ну, конкурс инде гомумән әйтелә бюджет урыннарына, түләүле урыннарга. Без түләүле урыннарга килгән кешеләрне конкурс акча булмый, что ли, түләүле урыннарга? Кем акча түләй, шул кирип чыга? Юк. Бүтән акча түләгән кеше керми. Без билгеле һәр юнәлештә иң түбән балны билгеләп куябыз. Шул менә иң түбән бал күпме булды сезнең? Менә монда быел, допустим. Ул һәр юнәлештә төрле бит инде. Мин хәзер безнең институтта 20 юнәлешкә кабул иттек. Без кайбер юнәлештә 150 бал, кайбер юнәлештә 145 бал. Юк, сез әйттегез башта сыйфат ягы бик югары, анда бер урынга 16 кеше. Ну, ничек сыйфат турында сөйләргә мөмкин, когда сезнең ярты студенттан артыгы әйтик акча түләп керә. Адамнар да керә булып чыга бит монда. Әйтегез, безнең бит бюджет урыннары башка елдан караганда кимемәде. Мәсәлән, быел без 363 урынга бюджет урынына кабул иттек. Узган ел 360 иде. Алдагы елда да шул тирә иде. Без бюджет урыннарын каплыйбыз. Ул ел сайын безнең шул бюджет урыннары бар. Шуннан өстәп, димәк, безнең юнәлешләр абитуриентларга кызыклы икән. Алар акча түләп киләләр икән, моның ни начарлыгы бар? Алар бит телиләр укырга. Бар, дип әйтмим, сыйфат ягы дип әйттегез мактан. Мин шуңа күрә әйтәм, безнең һәр юнәлештә билгеле бер баллар билгеләнеп куелган. Әгәр дә шуннан түбән булса, без документта кабул итмибез. Документны тапшыру өчен кабул итү вакытында аларның суммарный баллары шул һәрбер юнәлешкә куелган суммарный балдан югарырак булырга тиеш. Мәсәлән, 120. Әгәр дә буларның 3 экзаменнан 119 гына бал бар икән, без аны документта кабул итмибез. Ул кабул итү правила приема дип аталабыз, инде кабул итү кагыйдәләре бар университетның. Шул кабул итү кагыйдәләренә язылган, ул табличный формада бар. Уку процессы ул бит бергә алып барыла, бюджетка кабул ителгән һәм бюджеттан тыш укучылар бергә укыйлар. Таләпләр бер әлеге балаларга һәм Рамхач Әлфия Шәүкәтне сез әйтеп үтә аласыздыр. Университетны тәмамлау этабына аларның ничә проценты килеп җитә һәм әлеге чыгарылышның миңа калса шулай бездә мәгълүматлар бар бит. Ничә проценты кызыл диплом белән чыга? Әйтә аласызмы? Гомумән безнең менә бу 2018 елда чыгарылышта 40% студентлар кызыл диплом белән тәмамлады. Һәм алар арасында әлбәттә түләп укучылар да шактый. Барсы да бюджет урынына укучылар гына түгел, аларның түләп укучыларга килгәндә дә менә татаристика тюркология югары мәктәбендә түләп укучылар алай бик күп түгел.
башка югары мәктәпләр белән чагыштырганда безнең рус һәм чит илләр бүлегендә һәм чит ил студентлары өчен ачылган рус теле һәм мәдәният багланышлар бүлегендә түләү укучылар күпкә күп. Менә без быел әйттек бит, быел татар теле һәм әдәбият юнәлешенә, филология һәм укытучылар юнәлешенә алдык 13 кенә түләү укучыны. Бары тик 13. Biz sorunu anlayabilirim ben minde. Nindi reklama doğru. Kişi fayda yaşayalasa, fayda yaşayalasa, şunun bile kırabildiğinde, Tatar tilinden bile bırakan jurnalistik olsun, Tatar tili edebiyatı olsun, nişliyor. Şulay sözde yok. Bugunga bıyılga vaziyatını küzdetip şulay buldu indi o küzge hallerden soň. Aýe, sözde yok. Şoňa görä bıyıl töle uguşlar azaydet bulikka. Biz anlaýbys, bilebis. Şulay eken. Aýe. Men fırsatdan faydalanyp her kaysygызга mürajaat etesim kele. Biz uzgan yıllarda, aldağı yıllarda sizden bilen bik tığız ilimtede işledik. Mine bu yana yugarı mektep işçenliginde birgelep yaktırtsak idi. Men kalsa kızıklı hem bik üzünçelikli proyekt bu. Neticeli proyekt bulur deyip uşanabız. Bizning institutubuzda hem mine bu yugarı mektep bazasında atna sayın türlü şaralar bulup tura. Әлеге şaralarının her kaysı alar Tatar tilinde uza. Şuna göre mümkünlük tabıp kilsegiz idi, aralaşsağız idi bizning studentlarыбыз bilen, okutuşlarыбыз bilen hem mümkün bolgan kadar matbugatta әлеге proyektning amalga aşırılışı yaktırtılsa idi. Rahmet. Kaç sözüne istepne şaralar boyunca aytıp ötesim kile. Kilesi adına da 11 günne indi bizde zor şara saat 2'de Robert Menullin'nin türlü tillerge tercüme etilgen jiyintiklarının prezentasyası bula. Hem jiyintiklarını mesela Azerbaycan tiline tercüme etken profesör Ramiz Asker, Türk tiline tercüme etken profesör Ercan Alkaya üzleri katnaşacaklar. Şu şaraga sizin şakırıp kalabız hem 12'si günne bizde tradisyon yıl sayın ötkeriletirgen forum, tuğan tillerini saklav üstürü forumu, onun kısalarında 4 konferensiya ötkerilecek. Hem forumdan tıştağın Tatar anamasına bağışlanan hem okutu problemalarına bağışlanan ayrım konferensiya ötkerile. Sizne kütüp kalabız, tantanalı aşılu saat 10'da aşılıdan sonra indi her konferensiya öz için ayrım devam edecek. Radif Rıfkatoviç bilen de berilgen sorauga devam edip siz aytkan edigiz qaysı okutuşçular jetmey dep sonlar bar dep aytkan edigiz. Ol sonlarını siz atay alasızmı? Kul astında munda yok, lakin bizde var ol. Biz ana jetkire alabız, sizden aşağı jetkire alabız. Lakin men kalsa dirisrek bulur ol agerde bu maglumatlarni siz Magarif hem Fen Ministerliginden alıp bizning jurnalistlarga jetkirsegiz. Mende de bir soru kalgan iken Tataristan hükümetine Tataristan Pedagogika Üniversitesi'nin aşığı için ne sakmaşa oldu? Men kalsa bu soruны hükümet yetakçiligine birge kerektir. Biz zakazını ötevçiler, biz turdan studentlar bilen işlevişi okutuşçular hem yetakçiler. Hem mine munda tagın bir nerseni aşıklap bittiğinizni sorardım Alfiya Şavkatovna. Bu texnik meselelerge beyle bu mektepning Abdullah Tokay ismi saklana. Şol hakta aytıp ketseniz de olmada sıymagan gagana yazılmagan. Elbette bizning yugarı mektep Abdullah Tokay ismindagi Milli Medeniyet hem Magarif yugarı mektebi dep atalacak. Sorular olmasa rahmet. Barıgızga da. Katnaşığınız için rahmet.